Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы, үзенең киң рәхмәте белән безләрне туры юлга салучы, Коръәнле итүче, ислам динендә кылучы Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең өммәтеннән кылучы Аллаһ Раббыбызга чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Шушы пәйгамбәребез безгә үзенең үрнәгендә, үзенең тормыш үрнәгендә әйтеп калдырган сүзләре үнең үрнәгендә Аллаһы Тәгалә кушканча, өйрәткәнчә, юл күрсәткәнчә гамәл кылып күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезнең җәмәгать холкы ул менә шушы ислам динен күрсәтә. Менә без Дога кылабыз һәр вакытта намазда иһдина сиратал мустаким. Безне туры юлга сал. Ягъни без туры юлда, әлхәмдүлилләһ, намаз укыйбыз, гыйбадәттә, ләкин сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән безне тагын да ныграк шушы юлга керт дип. Чөнки җәмәгать Коръән уку бер нәрсә, аның белән гамәл кылу ул икенче нәрсә. Сөйләү икенче нәрсә, гамәл кылу икенче нәрсә. Тыңлау бер нәрсә, гамәл кылу икенче әйбер. Менә җәмәгать бик зур бер гыйбадәт бар Аллаһ Тәгалә каршысында. Ул гыйбадәт калеб гыйбадәте. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва башширис сабирин" Шатландыр сабыр итүчеләрне, түзүчеләрне ди. Түзеп, үзләрен кулга алучы, ягъни сабыр дигән сүз хабс, ягъни үзеңне тыю, авыр вакытта тыелып калу, үзеңне рамкадан чыгармау. Менә җәмәгать, сабырлык нәрсә дигән сүз. Үзеңне рамкадан чыгармау, түзү. Бармагыңа суккан вакытта да, берәрсе авыр сүз әйткән вакытта да, үлем китем булган вакытта да, бәла каза булган вакытта да сабыр итү. Сабырлык өч төрле. Дин тоткан вакытта сабыр итү. Аллаһ Тәгаләнең харамнарыннан тыелган вакытта. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәгән вакытта. Аллаһ Тәгаләнең күрсәткән сынаулары вакытында икенчесе. Һәм инде җәмәгать Менә шушы башыңа кайгы килгән вакытларда, харамнардан тыелган вакытта, Аллаһының кушканнарын үтәгән вакытта, икенчесе, өченчесе, авырлык, мәшәкать, э, һәм алар төрлесе төрле, бер дәрәҗәдә генә килми кешегә. Менә шушы вакытта сабыр итүчеләрне шатландырды. Әлләзина изә асабәтһум мусыйбәтун. Ничек соң ул сабыр итү галәмәте ди. Менә хәзер җәмәгать ишетелде яки күрдең, ишеттең, син шаһит булдың шушы вакыйгага күрдең. Һәм ул синең башыңа килде, кеше башына түгел. Кеше башына килгәнгә җәмәгать әле без борчылабыз. Ләкин үз башыңа әгәр дә килсә, шул вакытта ул кешеләр ди, иннә лилләһи, кайбер кешеләр дөрес әйтми бу сүзне. Иннә лилләһи ва иннә иләйһи раҗиун дип әйтәләр ди. Бу үлем китем хәбәрен ишеткәндә генә түгел. Нинди генә авырлык булмасын, бармагыңа суксаң да. Инна лилләһи ва инна иләйһи раҗиун. Нәрсәдер бар иде синең, юк. Утырткан алмагачларың, куакларың, бәлки кырау суккандыр. Аллаһ Тәгалә әйтә, елда була торган җимешләрегезне киметәм ди. Сынау өчен. Кемнең дә булса берәр якынын алып куям ди үз яныма ди. Я баласы булырга мөмкин, хатыны булырга мөмкин, ире булырга мөмкин, әтисе, әнисе һәм кинәт кенә алырга мөмкин Аллаһ Тәгалә. Ва нақсим минәл әмвали вәл әнфуси вәс-самарат. Булган малыгызны алам ди, гел-гел шулай тормый, кинәт кенә малыгызны алам ди. Я синең сыерың үләргә мөмкин, яки янырга мөмкин нәрсә дә булса, яки батырга мөмкин берәрсе. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла набluwannakum." Без сезне һичшиксез сынарбыз ди. Ләкин уйларга ярамый. Әгәр дә бер кешегә берәр яхшы тормыш, әйбәт тормышы яхшы булса, җәмәгать, ул кешене Аллаһ Тәгалә ярата дип уйларга ярамый. Бу хата. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата торган кешесенә дә, яратмаганына да бирә. Бирдеме Нәмрудка байлыкны? Ибраһим пәйгамбәр вакытында бирде. Фиргаунга бирдеме байлыкны? Бөтен Фиргау, бөтен Мисыр аныкы иде. Карунга бирдеме байлыкны? Карун, Муса пәйгамбәр вакытында яшәгән. Алтын санап бетереп бетергесез бай кеше. Бирдеме? Бирде. Сөләйман пәйгамбәргә бирдеме Аллаһ Тәгалә? Пәйгамбәренә байлыкны бирде. Ләкин җәмәгать Сөләйман алейхиссәлам шушы байлыкка нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә мине сынарга тели ди. Бу шөкер итәр микән бу бәндә, әллә көферлек кылыр микән? Минеке дип әйтер микән ди? Үзем таптым дип әйтер микән ди? Монарга да җәмәгать сабырлык кирәк. Сынауны узды Сөләйман алейхиссәлам. Бу сабыр, сабырлык. Рәхәткә дә сабыр итәргә кирәк. Һәм шулай ук җәмәгать уйларга ярамый. Әгәр дә бер кешегә кайгы килсә, Аллаһ Тәгалә ул кешене яратмый диеп. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәсе булган, әйтик, пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Искә алыйк пәйгамбәребезне. Менә без аның кыйссаларын, сира дип атала инде, тарихын укыйбыз да, җәмәгать пәйгамбәребезнең үзе исән вакытында җиде баласы арасыннан бөтенесе дә диярлек Фатимадан кала, радияллаһу анһа, алты баласы үлә үзе исән вакытта. Алты баласы бер-бер артлы җәмәгать үлеп китсен әле балалары. Бу бәндәсен Аллаһ Тәгалә ярата, яратамы әллә яратмыймы? Бу бик яраткан бәндәсе, бу ахыр заман пәйгамбәре. Иза ахабба Аллаһу абдан ибтала. Әгәр дә берәүне Аллаһ Тәгалә ярата икән ди, анарга сынау бирә. Сыный да һәм ул сынау аркылы күрсәтә үзенең көчле иманын. Җәмәгать, Касимны күмә. Пәйгамбәребез. Әбел Касим дип әйтәләр пәйгамбәребезгә. Касимның әтисе. Касим үлә дә, Габдулла үлә дә, бетте, ир балалары үлеп бетте. Моның нәселе юк, бу койрыксыз, әбтәр дип әйтәләр, әбтәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннә шаниәкә һуәл әбтәр ди. Сине битәрләүче, сине мыскыллаучылар, шулай битәрләүчеләр, алар үзләренең нәселләре юк ди. Алар үзләре әбтәрләр ди. Ягъни балалары юк, ягъни киләчәкләре юк ди аларның ди. Ике, ике малай үлде. Өч малай үлде җәмәгать. Ибраһим. Җәмәгать ул аны шатланып кабул итмәгән бит. Җәмәгать. Ул елаган. Ул шатлыктан еламый. Ибраһим, улы Ибраһимны вафат булгач нәрсә ди? Иннәл гайнә тәдмәгу вәл кальбу яхзән ди. Күзләрем яшьләнә, күзләр яшьләнә ди, йөрәкләр хәсрәтләнә ди. Эй Ибраһим ди, без синең белән аерылышуга бик кайгырабыз ди. Калебләр кайгыра ди. Бирдеме Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең яраткан бәндәсенә шушы сынауны? Бирде. Умму Кульсум кызы Рукайя вафат булды. Кияүдә. Кияүдә вакытта вафат булдылар. Бер кызы Фатима радияллаһу анһа әтисе үлгәннән соң 6 ай үткәч кенә вафат булды. Бу сынау. Ничек сабыр итте? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Инна лиллаһи ма ахаз ва лаху ма абка." Әгәр дә берәүне Аллаһ Тәгалә ди, берәүгә берәр нәрсәне алса ди, берәр кешенең тормышыннан нәрсәне дә булса ди. Нәрсә дип әйткән? Инна лиллаһи ма ахаз. Аллаһ Тәгаләнең алган әйберсе аныкы ди. Вә ләһу мә әбка. Әгәр дә калдырды икән сиңа берәр нәрсәне, анысы да син аныкы ди, синеке түгел. Шуңа күрә иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун без Аллаһыныкы. Үзебез без Аллаһ Тәгаләнеке. Һәм вә иннә иләйһи раҗиун һәм без аның янына кире кайтабыз. Дип әйткән кешеләрне шатландыр, ди җәмәгать. Ләкин сабыр итү, сабыр итү, ул баштан ачыргаланып, үзеңнең битләреңне кыйнап, ятып, елап, җирне тырнап, битләреңне тырнап, киемнәреңне өзгәләп, Төрле әйбер булырга мөмкин, җәмәгать, хәсрәт. Әйберләрне алып, җимереп, тибеп очырып, ватып, сүгенеп, аннары утырып тынычлану түгел. Менә килеп кадалган вакытта, дигән пәйгамбәребез, ас-садматул ула дип атала. Бигам пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер кабер янында елый торган хатынны күрә. Үксеп-үксеп елый икән хатын. Аның янына килгәч, иттакиллаһа васбири ди. Аллаһка тәкъва бул һәм сабыр ит ди. Хатын борыла да шушы тавышны ишеткәч, Иләйкә анни, кит минем янымнан, синең башыңа төшкән кайгы түгел ул, мин үземнең хәлемне үзем беләм, ди. Әлбәттә, үз хәлен үзе белә торгандыр. Пәйгамбәребез дә белә, белә бит. Аның хәлен дә, үзенекен дә. Сабыр ит, ди. Сиңа минем башыма төшкән кайгы килмәде, ди. Белми, әлбәттә, кем икәнлеген. Кайгы, хәсрәт, күз яше. Күз алдына китерергә була, җәмәгать, без адәм балалары. Аның янына әйтәләр, ул Аллаһ илчесе бит, дип. Борыла да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм өенә барып, эй Аллаһ илчесе, мин бит сезне танымадым. Алай әйтмәгән булыр идем, ди, дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Ас-сабру гиндә садмәтил ула, ди. Сабырлык ул, ди, килеп кадалган вакытта, ди, санала сабырлыкка, ди. Бу җәмәгать, бу хатынның сабыр, бу хатынга килгән бәла, каза нинди булганда, һәм ул аны ничек кабул иткән, һәм икенче хатын ничек кабул иткән җәмәгать. Шулай ук моны белергә кирәк. Менә җәмәгать әйтәсем килә, кеше иң беренче кайгыны, хәсрәтне кабул итәргә мөмкин менә шушылай. Аны әйтеп уздык инде, ягъни кычкырып, елап, битен тырнап, җиргә сугып, әйберләрне җимереп яки башкалар, яки башкача. Бу сабырлык түгел. Моның кайгысы китми болай һәм гөнаһ та була бу очракта. Гөнаһ була бу. Аллаһ Тәгаләнең ачуын ала һәм кайгысы да китми. Икенче төрле кеше кайгы килгәч, аны кабул итә, калебе хәсрәтләнә. Ул аны теләми килгәнен. Хәсрәт ул анарга. Ләкин бернинди дә авыр начар сүз әйтми. Телен тыя. Бусы сабырлыкка керә. Өченче төр, өченчесе. Әлбәттә, беренчесе сабырлыкка кермәде бит инде. Икенчесе дип әйтергә кирәк. Кайгы килгәннән соң авыр, начар сүзләр әйтмичә генә, Аллаһка тел тидермичә генә, әгәр дә бәндәсе Аллаһы Тәгаләне мактый икән шул вакытта, әлхәмдулилләһ дип. Без бит әлхәмдулилләһ дип әйтәбез кайчан? Яхшы булган вакытта гына. Әйтергә кирәк, әлхәмдулилләһ, галя кулли хәл. Һәр вакытта әлхәмдулилләһ, Аллаһка мактау дип. Шушы җәмәгать вакытта Аллаһка хәмд әйткән кеше иң зур дәрәҗәдәге кеше. Зур әҗер хисапсыз. Шушы шушылай кабул иткән өчен. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шушылай иттереп кабул итү Аллаһ Тәгалә фәрештәләрен җибәрә. Һәм фәрештәләр кайта. Кая булдыгыз? Без бер бәндәңнең баласын алдык, ди. Ягъни вафат иткәннәр. Сез аның йөрәк җимешен алдыгызмы, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, йөрәгенең җимешен алдыгызмы тартып? Әйе, диләр. Әмнә, һәм нәрсә дип әйтте шушы бәндә, ди. Инна лиллахи ва инна илейхи раҗиун. Әлхәмдулиллаһ. Аллаһка мактау. Без Аллаһныкы һәм анарга кайтабыз дип әйтте ди. Аллаһ Тәгалә әйтә фәрештәләргә. Салыгыз йорт ди шушы бәндәмә ди. Шушы кадерле, хөрмәтле бәндәмә салыгыз бер йорт җәннәттә, аерым. Һәм аны Аллаһының мактау йорты дип атагыз ди. Мактау йорты дип атагыз ди аны ди. Менә бу хәдискә икенче хәдис туры килә җәмәгать. Әбу Тальха дигән сәхабә була, радияллаһу анһу. Бер хатынга өйләнгәч, Умму Сөләйм дигән хатын, балалары туа, ир балалары. Инде йөри башлаган, ләкин авырып китә бер заман, авырып китә. Кайта да хәлне сорый. Баланы бик ярата инде бу әти кеше. Кайта да хәлне сорый, кайта да хәлне сорый. Хәле чирле инде, авыр. Китеп бара сәфәргә. Сәфәрдә вакытта җәмәгать баласы вафат була. Әнисе инде карый, бөтен көчен куеп, ләкин бездән генә тормый бөтен нәрсә. Әлбәттә, медицина булмаган бит инде ул вакытта дип әйтәләр җәмәгать. Хәзергесе вакытта да үләләр балалар. Медицина көчле вакытта да. Хатын җәмәгать. Уйлап карыйк, бу хатынның сабырлыгын бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Хатын баласын юа. Бу әни кеше җәмәгать. Әни кешегә бала иң якын икәнлеге аны без барыбыз да беләбез. Баласын юа, кәфенни, өтереп куя. Аның җәмәгать хәзер э, сез аның кичерешләрен, кичерешләрен аны җәмәгать барыбыз да аңлыйбыз. Ире кайта, Әбу Тальха. Бу җәмәгать бөтенләй безнең иманыбызга Безнең иманыбызның куәтенә, безнең тәкъвалыгыбызга туры килә микән, юк микән, җәмәгать? Ләкин бу хатын ирен каршы ала, бу ураза да була, әзерли ифтарын. Кайтып керү белән ире сорый хатыныннан. Малаебызның хәле ничек ди? Җәмәгать җавап. Ул ди бүген ди бөтенләй тынычланды ди. Бүген ди бөтенләй тынычланды ул ди. Иренең күңеле була, ашый эчә. Әле бер нәрсә дә әйтми җәмәгать. Хатын бизенгән, үзен матур халәткә китергән. Болар җәмәгать кич белән йокларга яталар. Болар мөнәсәбәткә керәләр шушы вакытта, шушы төн. Һәм шуннан соң җәмәгать хатын сорый. Ирем ди, менә ди, шундый хәлләр була ди. Кайбер кеше ди, бирә ди бурычка ди акча ди, яки әйбер кулланып торырга. Һәм әгәр дә ди шушы биргән кеше ди, биргән әйберсен ди алган кешедән кире сораса ди, һәм ди минеке ул дип әйтеп алса ди, ул ди ачуланам ул кешегә ди. Ул алырга тиешлеме ул аны ди биргән әйберен ди. Хакы бармы аның алырга ди. Нишләп инде ди, әлбәттә ди ала ди, ул бит аның әйберсе ди. Синеке бит ул ди. Мин бирдем икән, ничек инде алмыйм ди мин ул кешедән ди. Минем хакым ди. Алай булса ди. Сабыр ит ди. Һәм сабырлыгыңа күрә әҗер савабын телә Аллаһ Тәгаләдән. Исбир вахтасиб. Сабыр ит һәм Аллаһыдан әҗер савабын өмет ит. Балабызны Аллаһ Тәгалә алды ди, биргәнен алды ди. Шунда җәмәгать, ул ире сикереп тора, ул гөселсез хәзер. Син хәзер шушы халәттә миңа шул хәбәрне әйтәсеңме ди. Җәмәгать иренең күңелен күрә, ашата, эчертә. Бернинди паника юк. Бернинди әрнү юк. Бернинди Начар сүзләр юк. Утырып елаш юк. Бу җәмәгать нинди сабырлык бу? Һәм ире сикереп тора да, шуннан соң пәйгамбәребез янына килә, менә хатыным шушылай дип әйтте, балабыз үлде. Миңа шушындый менә шушы халәттә хатыным миңа шушындый хәбәрне әйтте ди. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиун. Сезнең ди төнегезне ди, төнегезне, мөнәсәбәтегезне шушы вакыттагы төнлә булган мөнәсәбәтегезне Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле кылсын ди. Бәрәкәт бирсен сезгә ди Аллаһ Тәгалә ди шушы ди мөнәсәбәтегезгә якынлыгыгызга ди. Һәм шушыннан соң аларның җәмәгать балалары туа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, хатының йөкле ди, бала тугач ди, минем яныма күтәреп алып кил ди балаңны ди. Һәм бала туу белән чүпрәккә төреп алып киләләр Аллаһ илчесе янына саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм хөрмәне авызы белән чәйнәп, ваклап баланың авызына каптыра. Бала суырсын дип. Пәйгамбәребезнең җәмәгать төкреге белән бәрәкәтле булган ризык белән, хөрмә белән Аллаһ Тәгалә шушы балага бәрәкәт бирә. Һәм җәмәгать тарихтан билгеле, шушы Габдулла исемен куша пәйгамбәребез үзе Габдулла исемен бирә. Шушы хөрмәне, ваклаган хөрмәне чәйнәтеп. Һәм шушы Габдулла үсеп җитеп никахланганнан соң аның җәмәгать балалары, 9 баласы була. Барысы да Коръән укучылар булалар. Коръәнне ятлаучылар, Коръән укучылар. Пәйгамбәребезнең догасы бәрәкәтендә. Һәм әле җәмәгать пәйгамбәребез шушы бала шушы чәйнәлгән хөрмәне суырган вакытында әйтә, шаяртып. Кара әле бу ансарларга, Мәдинә халкына хөрмәне ничек яраталар ди. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу җәмәгать сабырлыкның иң күркәм үрнәге. Менә шушындыйларны Аллаһ Тәгалә шатландырырга куша. Җәмәгать бу хатын кайгырмаган түгел, аны беркем дә кайгырмаган дип әйтә алмый. Аларның җәмәгать кайгылары үзләренә генә билгеле, баланы югалту. Ләкин шул вакыттагы аларның сабырлыклары, күркәм сабырлыклары безне хайран калдыра. Аллаһ субханаху ва тааля шушындый сабыр итүчеләрдән дөньялыкта вакытта Аллаһ Тәгалә күрсәткән сынауларны җиңел уздырып, күрсәткән яхшылыкларга, бәхеткә, шатлыкларга, яхшы тормышларга сөенеп, шөкер итеп, Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәте икәнлеген танып, авырлыкларга, мәшәкатьләргә сабыр итеп, Аллаһ Раббыбыз яшәүләрне һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муслимин. Вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. Ас-самиу.